Энергетик мәдәният сарайы сәхнәсендә Казан дәүләт университетының Алабуга педагогика институты студентлары, югары уку йорты коллективы шәһәребезнең чыгарылыш сыйныф укучылары белән очраша. Максаты югары сыйныфта укучыларга һөнәри юнәлеш бирү, чөнки аларның һәр кайсына озакламый тормышларында беренче тапкыр җитди адым ясарга туры киләчәк. Ведь многие из вас сегодня стоят на пороге очень ответственного выбора, выбора учебного заведения. Учебное заведение, которое должно дать вам старт для вашей профессиональной карьеры. Сегодня говорят, что учебное заведение на всю жизнь не выберешь, потому что обучение нужно строить через всю жизнь. Но первый старт – это очень важный старт для того, чтобы понять, на что ты годишься, в чем твои профессиональные интересы, и здесь очень важно не ошибиться. От күршеләребез Алабуга институты коллективы зәй уйырлары белән күптәннән тығыз элемтәдә эшләй. Берлектә төрле семинарлар, фәнни конференцияләр оештырыла. Очрашуда ике як өчен дә файдалы хезмәтне оештыруга үзләренең зур өлеш керткән шәһәребез педагогларына рәхмәт хатлары тапшырылды. 12 укытучы махсус дипломнар белән бүләкләнде. Мәгариф өлкәсендәге уңай үзгәрешләр өчен район җитәкчелегенә рәхмәт хаты тапшырылды. За развитие вашей территории. Спасибо вам за то, что на этой территории особое внимание уделяется образованию, потому что, конечно же, образование – это движущая сила развития территории. Дети, одаренная молодежь – это тот потенциал, на который вы не жалеете тратить силы, время, и прекрасно понимаете, что именно от образованности населения будет зависеть развитие территории и вообще будущее территории. Большое спасибо передайте, пожалуйста, Разиф Галеевичу. Зейде Алабуга институты көнінде уху йортының балалар университеты проекты қысаларында башланғыш сыныф укушылары үшін мастер-класслар, математик уйындар һәм хокук бурышлар турында үзенчәлекле дәресләрдә